Я думаю, здесь попасться может любой. Дмитрий Перепеченов зыян күргән эшмәкәрләрнең берсе. Аның офисына шалтыратып, бик кулай шартларда аукционда катнашырга тәкъдим итәләр. Ул ризалаша, конкурста җиңәләр. Килешү төзү өчен кирәк булган төп документларга өстәп сертификат та сорыйлар. Шулай итеп, икенче бер оешмадан аны сатып алалар, документларны тапшыралар. Неделю через две, собственно, они как бы пропадают с концом. Бір-ике атнадан алар бөтенләй юкка чыкты. Шунысы бар, алар сертификатны алырга өндәми, аерым бер фирмадан алырга кирәк дип тә әйтми, әмма шулай хәйләкәр итеп тәкъдим итәләр. Интернетта шул сүзләрне җыясың да, нәкъ шул оешмага килеп чыгасың. Алар шулай бергә эшли инде. Шуңа да бу схема эшмәкәрләрдә шик тудырмаган. Зыян күргән башкаларның да алдану тарихы шундый ук. Аукционда катнашырга чакыручылар үзләрен РЖД, Газпром, Аэрофлот кебек зур компания вәкилләре дип таныштыра, ышанычны яулый. Документ алмашу электрон почта аша бара. Электронный почта гына килеп, алай тендер узмый бит. Аның бит бар үзенең, ничек үткәрелергә тиеш ул. Менә шушыларны бөтенсен аңларга тиеш эшмәкәрләр, алар бит күп вакыт күргәч синәләр. Ой, нинди әйбәт, менә 5 миллионга контракт була, менә шундый контракт була дип. Күп вакыт шушы сертификатны сораганда тендерлар ялган була. Әйтләр коммерческий структуралар тендер ясаганда алар сырый алалар дип инде. Но ул бик сирәк вакыт була. Дәүләт сатып алуларында катнашу өчен оешманың тикшерелгән намуслы булу-булмау турындагы документ сорау бердән законлы түгел, икенчедән әлеге документ тикшерелгән оешмалар регистрында була. Кирәк вакытта заказ бирүче аны шуннан ачып карый ала. Зур предприятиеләрне, аларның шул безопасность өлкәсендә эшли торган отделлары, специалистлары булганда, инде мондый очраклар сирәк була. Шуның өчен инде хәзер без бергә, сезнең белән бергә безнең эшмәкәрләргә бу мәгълүматны җиткерергә тиеш, бөтен килә торган коммерческий предложение, коммерческий тәкъдим булганда, аларны бик нык итеп карарга кирәк. Ялган схема нидән гыйбарәт? Билгесез затлар тәкъдим ясый, икенче бер оешма сертификат бирә, аны сертификатлар бирүче үзәк турыдан-туры түгел, башка оешмалар аша тапшыра ала. Аларның мошенниклар белән туры элемтәдә булмавы гаеплеләрне җаваплылыкка тартуны катлауландыра. Со стороны Общероссийского народного фронта Гомум Россия халык фронтының үзәк штабына, тикшерүләр бюросына мөрәҗәгать итәчәкбез. Шулай ук федераль хукук саклау органнарына, чөнки бу бер генә очрак түгел, бөтен Россия буйлап таралган. Ирекле сертификация уздыру тәртибенә кагылышлы законнарга үзгәреш кертергә дигән тәкъдимебез дә бар. Ул мошенниклыктан саклар иде. Очрашуда бу мәсьәләне күтәрүнең төп максаты кисәтү, аңлату, хукук саклау органнарына барамы, юкмы, эшмәкәрләр үзләре хәл итә. Гөлнар Сайфетдинова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы.